Николаевка районы Татар Сайман авылында гомер кичерүче мөхтәрәм милләттәшебез Шамшадинова Рания Рәшит кызына бүген 21 ноябрь көнне 55 яшь тула. Шул уңайдан аны безнең тапшыру аркылы яраткан тормыш иптәше Фәрит, улы Руслан, кызы Эльвира, кияве Руслан, оныклары Самир һәм Альмира котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Минем күңелемне бүген әллә нинди шатлыклы, шул ук вакытта гүзәл хисләр чорнап алган. Чөнки бүген иң якын кешем, ышанычым, таянычым һәм терәгем Раниямнең туган көне. Алланың рәхмәте белән мин аны үз юлымда очраттым. Бары тик аның белән чын мәхәббәтнең нәрсә булганын аңладым. Рания, мин сине аеруча олы хөрмәт белән яратам. Гаиләбезне барлыкка китергән көннән бирле мин үземне ышанычлы кыя артында яшәгән шикелле хис итәм. Мәхәббәт эчендә туган балаларыбызның бар хәрәкәтен сиңа охшатам. Яратканым, безнең гомерләр тигез булсын. Биргән никахыбызга тап тидермичә матур яшигәле. Син гомернең төрле чагында да миңа таяна аласың. Мин сине бик яратам. Туган көнеңдә бары бәхет телим. Саулыгың какшамасын. Бала аныкларыбызның бәхетенә куанып матур гомер кичерик. Көтмәгәндә очраттым мин сине. Бик тиз күңелемне яуладым. Бер күрүдә серле карашыңнан мин күземне ала алмадым. Шул карашың мине әсир итте. Хыял диңгезенә чумдырды. Сихри дәрьяларга алып китеп, сөю хисе миндә тудырды. Хәтерлимен һаман мин ул кичне, каен шаулавының тавышын. Күзләр белән күзләр очраштылар. Алар тойды йөрәк тибешен. Саклый алдык шул саф сөю хисен. Зәңгәр хыял ашты тормышка. Еллар үткән саен яшьлек мәхәббәте арта бара рәхәт язмышка. Шулай үтсен әле безнең гомер, йөрәгебез тулы наз булсын. Гомер көзләренә җитсәк тә без, күңелебездә һәрчак яз булсын. Кадерле әниебез, яраткан әбекәебез, синдәй гүзәл кешеләрне бу дөньяда очратып сирәк була. Әйе, төрле көннәребез булгандыр. Тигез генә үтеп булмый гомерне. Ләкин син безне һәр чак аңладың, тыңладың, ишеттең, кирәк булган алтын киңәшләреңне бирдең. Гомеребезнең бар мизгелләрендә дә сез әти белән олы таянычларыбыз булдыгыз. Оныкларыгыз да сезне үлеп яратып үсә. Барысы өчен дә мең рәхмәт сиңа. Сөеклебез, юбилеең котлы булсын. 55 яшең, 55 төрле бәхет истәсен. Күз карашың бер дә моңсулык таратмасын. Якын кешебез, сине шушы матур бәйрәмең белән тәбрик итәбез һәм иң изге теләкләребезне юллыйбыз. Сиңа шушы зур уңышлар, шатлыклы очрашулар, көтелмәгән куанычлар һәм бәрәкәтле озын гомер телибез. Ходай биргән гомереңне сәламәт булып, күңел тынычлыгында, кайгы-хәсрәтсез, борчу мәшәкатьсез, шатлык сөенечләр белән балаларыңның бәхетенә сөенеп, туганнарыңның таянычын күреп, кадер-хөрмәттә яшәргә язсын. Изге теләкләрдән, назлы сүздән башка табып булмый затлы бүләкне. Безнең өчен бик тә кадерле син, бик тә якын, бик тә кирәкле. Бүген синең туган көнең, син дөньяга килгән көн. Моңсу көздә бәйрәм ясап, ничек туа белгәнсең. Көзен яуган ләйсән яңгыр, көзен аткан чәчәк син. Ямь өстәп тормышыбызга дөньяга нур чәчәсең. Котлы булсын юбилеең, күтәренке күңелең, күтәренке күңел белән үтсен калган гомерең. Син бит безнең өчен кояш, синнән нурлар алып яшибез. Озак яшә, мәңге картайма, иң кадерле якын кешебез. Озын булсын синең гомерең, тыныч булсын һәрчак күңелең. Бәхет чишмәләрең мул аксын, зур шатлыклар белән таң атсын. Хөрмәтле Рания Рәшитовна, юбилейлы туган көнегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләктә бары сезнең өчен яңгырый. Кабул итеп алыгыз.
сені құтларға. Қуаналар барша балаларың, сенің белән бірге болғанға. Туған күнің белән қойнар құтлап, зор тазалық сиңа тілейбіз. Бізге ғұмыр берген бүйік кіші, ұлылайбыз бүгін сені біз. Туған күнің белән қойнар құтлап, зор тазалық сиңа тілейбіз. Бізге ғұмыр берген бүйік кіші, ұлылайбыз бүгін сені біз. Бар балаңа жете жылылығың, ізгілікке толы көңілің. Яшәу емі бире сенің көзлер, зор көчләргә ие һәр сүзің. Туған күнің белән қойнар құтлап, зор тазалық сиңа тілейбіз. Бізге ғұмыр берген бүйік кіші, ұлылайбыз бүгін сені біз. Нақшылда юмарта синәни, ғәділдә син туры сүзледі. Күшлі рухлы ғәзиз әни дә син, киң күңелле гүзәл нәнәйдә. Туған күнің белән қойнар құтлап, зор тазалық сиңа тілейбіз. Бізге ғұмыр берген бүйік кіші, ұлылайбыз бүгін сені біз. Бар баланың игілігін көріп, бала қойғылары көрмеше. Ұзақ еллар бізні шатландырып, исән имин әни сен яшә. Туған күнің белән қойнар құтлап, зор тазалық сиңа тілейбіз. Бізге